Театр dünyasına nişe kilip kirdiniz? Туп-тура келіп кірдім 99 жылда театр училищесіне. Білгізсем, оқырға кіре алмамын, театр дүниясына іләкмәмін деген шит ғұмымен жоқ еді. Мына 15 яшық малай нешек туп-тура кірді, солай аман шығып кете алмайша. Құлқыңызда болған ең нашар сипат? Құлыққа туры келем екенін ол. Түні аяққа кете алмайша интігім. Ерте білен етмес келем. Қатын-қызларда нендей сипатларының өз етесіз? Ғұмымен қатын-қызға қос болған бүтін сипатында өз етем. Шуңа көре қатын-қыз өтейді. Оның сипатларына бірнешекте йоғынты өсіра керек түгіл деп ойлаймын. Нешек ойлайсыз, Ират хатыннан қожалық ішлерінде ярдәм итәргә тиешме? Сезнең гаиләдә монысы синең эштәгесе минеке дигән бүленеш бармы? Әлбәттә, бір-біріне ярдәм итәргә керек. Нинди эш ул, ишем ул уртак булырга тиеш. Андый бүленешләр юк, кай вакыт өйдә булсам, андый бәхет тәтесе өйдә булырга мин ашаралам, рәхәтләнеп хәтта. Малайлар савыт-сабаюга, кемдер тәртип саклый, кем шүпшиләген түгә. Сез хатыныңыз Альбина белән икегез дә актерлар. Башка артистлар белән мәхәббәт күренешләре уйнаганда бер-берегезне көлмәмисезме? Юк. Театрда уйнау җиңелрәкме әллә кинодамы? Икесе дә рәхәт. Спектакльләргә ничек әзерләнәсез? Нинди роль булуына карап инде. Кайберсенә инде алдан өйдән чыкканда уйлап киләсең, әзерлек процессы башлана. Кайберсе инде яшәгән булгач, җайлырак дип әйтәм инде. Җиңелрәк карыйсың. Алай ярамаса да. Тормышка аша алмаган теләгегез бармы? Бар. Баянда уйнадым. Сез шул дуслыкка ышанасызмы? Якын дуслар күп буламы? Ышанам, күп була алмый, но бер-белән дә шикләнмәскә мөмкин. Бүгенге татар театрының төп кимчелеген нәрсәдән күрәсез? Бөтенләй күрмәйм дип әйтмәм.